Hayırlı günler. Biz modelyer Leysan Hacıyevanın milli kiyim kolleksiyelerini takdim etүүгө bagışlangan matbuat konferensiyasına жыйылдык. Hem bizning qonaqlarыбыз Leysan Hacıyeva, modelyer, dizayner, muallim, Firdus Temayev, Tatarстанның атказанган артисти hem Ilmir Yamalov алып баручы. Birinci söz Leysan sizge. Söylep gitseniz idi koyşan siz takdim etүү kişisi. Тамашасы. Узаша hem nişik edip uzdurga jıyınasız. Ayı. Hayırlı gün. Barığızға dağın. Bu konsertda түгіл, шоуда түгіл, bu benim için mucize. Birinciden şunu aytayım. Çünkü бар өзім тудырған коллекцияларны, міне жыршы mesela деймі, я yazушы, журналист, аларның бит өз ижадларын көрсетесі келе. Міне менің дегенде шулай өз ижадымды көрсетесім келе. Ол 14 сентябрьда модельное агентствода уза. Анда бик көп коллекциялар була. Milli стилинде. Шуны айтасым келе, мен реконструкция белән дә, исторический костюмлар белән дә шөгыльләнмим. Мен ясыйм стилизация. Нәрсә ул стилизация? Стилизация ул кемдә, менә без барыбыз дагын кия алабыз димәк дигән сүз. Һәм инде минем өчен шундый бер яңа юнәлеш, ул көндәлек кия торган киемнәр була. Анда шундый 3 коллекция булачак. Әмма дә ләкин milli стильне калдыра алмыйм. Чөнки кан тарта, шуның өчен шул 3 коллекциядә барбер ниндер элементлар була. Я брош, я сумка, я берәр яулык һәм башка. Үзегез күрерсез. Yara qataba soraullarыбыз булыр әле. Firdus sizge sorau. Менә хәзер бит инде milli kiyim турында елдан-ел күбрәк сөйлиләр. Безнең рәисебез Рөстәм Миханов та ул турыда менә үз фикерләрен җиткерде. Сез milli киенәсезме? Беренчесе. Һәм milli киемгә гомумән менә аны популярлаштыру өчен нәрсә эшләргә кирәк сезнең фикерчә? Барчагызга да беренчедән хәерле көннәр. Сезне күптән күргән юк, бу бинада күптән кергән юк. Шундый рәхәт, күңелле. Мин ашыктан-ашык әйтәм, milli киенгәнем юк. Теге әгәр дә үзеңне татар дип саныйм дисәң, теге milli киенеп кенә күкрәк киереп булмый. Сыңгарада Рөстәм Нургалиевич игътибар бирде, ул шатландыра. Күңелне эритә ул сүзләр. Ләйсәнгә килгәндә мин бәлкем ялгышамдыр, ул беренчеләрдән әле ничә ел элек шундый зур формат ясаган иде. Milli киемнәрдән артистларны киендереп һәм үзенең теге мода күрсәтә торган кызларына тегеп biz konser bilen moda күрсәтмәсен уздырдык. Кызганыч, моны инде әзрәк шул Министерство культура кешеләре күрәлми, бәлкем вакытларда юктыр. Кызганыч, моны әзрәк Татар конгрессы игътибар бирми. Менә күрсен иде Марат Готович, күрсен иде bizning bik kişili özümüzün Tatar milleti için yüreğin bir yatırgan kişimiz. Bu mene kimler bugünkü günde millet bilen koynay, alar mesela alarga küp kirek değil, tek alarının ideyalarını her vakitte da поддержать gerek. Mene Сыңгысында biz ул концертны үз кешебез белән ясадык. Лейсан белән 12-сны арендовать итеп, артистларны чакырып, бик авыр теге җиңел түгел ул. Шуңа күрә бүгенге көндә без бит инде проблемалар күп. Без шул проблемага кайтабыз. Тел проблемасы, милләт теге татар милләт проблемасы зур бит инде безнең. Әгәр дә бүгенге көндә Кайсысының нинди проекты бар? Татар milli киемеме, татар анда җырларымы, татар шигырьләреме, аларны күтәрергә кирәк, аларны поддержать итәргә кирәк. Әле кичә генә карап утырдым,
Өзбекстанда 25 миллион кеше яшый икән. Менә Үзбек милләте, безнең Татарстанда 2 миллион. Без бигез. Шуңа күрә ничек кенә булса да үзебезнең шушы милли колоритны, миллилекне тотып калырга кирәк. Шушы проектны поддержать итәргә кирәк. Кызганыч, быел Лейсәннең бу проекты бик теге кичкенә генә форматта үтә. Киләчәктә менә ничек безнең татар киносын бөтен дөнья белән хәзер әкрен генә үсеш ала башлады. Киләчәктә амин, Раббим Раллам ишетсен, җитәкчеләр ишетсен, бу татар милли киемнәрен, модасын бөтен дөньяда нинди татарлар яши, төрле илдән үзләренең милли киемнәрен тегеп, шушы мода концерты, мода проектын уздырырга насыйп булсын зур залларда. Менә шул. Эльмир, siz программа турында сөйләп китәрсез инде, әйме? Кемнәр киләчәк? Без берсен белдәбез инде. Кемнәрне беләсез? Сенәр мисез? Фирдус киләдер инде. Аның белән сөйләшүләр әлегә алып барыла. Һәм үзегезнең милли киемгә карата мөнәсәбәтегез, сез алып барганда, тамашаны алып барганда, тәкъдим итү кичәсен алып барганда милли киенеп киләчәксезме инде? Ләлә булачакмы? Монда бит инде теге бу талап бетмәс өчен аңларга кирәк. Чөнки Ләйсән күбрәк бит бу өлкәдә специалист, милли кием дигәндә нәрсәне аңлыйбыз. Мин монда күбрәк милли киемнең стилизациясе турында сүз бара бит. Милли киемдә мин, мәсәлән, никахларны алып баралам. Үзегез беләсез, түәтәйләрне анда шитекләрне ниләрне киеп. Бу бит теге светский дигән сүз бар бит әле мотор шара. Монда күбрәк без игътибар бирергә тиеш модельләргә, шул моделләр аркылы без күбрәк игътибар итәргә тиешбез Ләйсәннең үзенең милли стильгә булган карашын. Менә шуңа күрә акцент биргәндә мин монда шул бездә еләнгән классик костюм кисәм дәгән бер нәрсә үзгәрмәячәк. Күбрәк басымны ясым килә, мен Фирдусның теге алдагы сорауына да үзем уйлап торам. Әгәр дә миңа милли костюм киеп бирисеңме дигән сорауга нәрсә җавап бирәсең дисәләр, мин әйтәм, милли костюмны бөтен үздә киеп бирмибез бит инде. Әндир стильләрен алалабыз, ансы инде әлбәттә була инде. Шуңа күрә минем монда килүемнең төп асылы шулай программага кагылышлы сорау ансалданрак булыр. Күбрәк Ләйсәннең стилизациясе турында әйтәсем килә күбрәк. Әйтегез. Ишеннән дә менә Ләйсән үзе дә дөрес әйтте. Милли костюм бит инде күптән китапларда язылган, билгеләнгән. Аның турында этнографлар да, фольклорчылар да, бөтен фотосурәтләренә хәтле рәссамчылар да ясап бетергәннәр. Ләйсән шушы бөтен мәгълүматны үзеннән туплап, үзенең күңеле аркылы, бәлки кай вакыт үзе дә рәссамчы буларак үзенең дә идеяларын өстәп, нинди юнәлештә милли костюмны стильләштерергә була. Барыбыз да беләбез бит, реклама булмасын, исемнәрен әйтмим, бар зур гына брендлар, коммерция юнәлешендә инде милли костюмнарны милли костюм, гафу итегез, ике куштырнак эченә тагам. Милли стильләштерелгән костюмнарны сату юнәлешендә. Ләйсәннең дә бу очракта төп асылы менә аны ниндидер бер калыпка кертеп бетерергә. Теге кайдандыр уйлап чыгарга түгел. Менә киләчәктә әйтелә. Менә бит Ләйсәннең эшләнгән эше бар, әйдә шуны гына кулланабыз дип. Шул ук артистларга кагылышканда, артистлар бит инде алар бит без бит утрировать итәргә яратабыз. Безгә инде элемент кына җитми, ул элементны баетып бетергә кирәк. Тулы бер костюмга менә 2 елмы, 3 еллыкмы бер Уникста булган, пирамида булган концертында Фирдусның үзенең теләге белән Ләйсәннең бәхәсен ишеткән булсагыз, мин анда булдым, Фирдус үзенчә теләй, Ләйсән модельләр буларак, юк, Фирдус менә булай татарларны кабылган дип, барыбер үз сүзен әйтте, һәм ул костюмны барыгыз да сәхнәдә күрдегез. Бу миңа калса зур нәтиҗә. Бу бер генә үрнәк турында әйтәм мин. Милли проектлар ясау бик авыр. Бик авыр, менә без аны пирамида ясаган 8 мартка багышлап, ике куянны бергә тоткан идек. Беренчедән 8 март, икенчедән конкурс оештырган идек. Кемнәр милли киемнән киенеп килә, без инде бүләкләр бирәбез дип. Милли кием элементлары үрнәкләре. Гомумән элементлар гына түгел, кем кафа киеп килә, кем анда
теге жилет кем бүтүннәй киенеп килә бит инде. Аның өчен гади концертына ул ансамбльләрдә, фольклор ансамбльләрдә чакырып, Шулай Илмир Ямалов үзенең Сырнай ансамбле белән шулай каршы алып торды бит инде, бик матур гына булды. Тәнәфесләрдә без күрсәттек концерт түгел, бәйрәм. Менә татар халкы ничек бәйрәм итәргә тиеш. Менә бу- Күрүгә Ул бәйрәм, ә мин көндәлек турында әйтәм. әйе, хашагыш. Мин әйтәсе килә, мин нәрсәдән әйттем, без аны шулай ясадык, безнең яшьләр күрсеннәр, безнең нинди беренчедән нинди орнаментлар бар, нинди милли менә милли теге ничек дип әйтим инде, бизәкләр бар. Әгәр дә бәлкем кемгәдер ошый икән, шушы күреп, бәлкем үзенә шите генә ниндидер милли бер бизәк истәп киер, бәлкем Гомумән шитек кия башлаячак. Юк, шитекне киеп була, көндәлек киеп була. Мәсәлән, пәлтә белән берәр костюм, башка шулай ая киемдә, иратларның ая киемнәрдән булуы мөмкин, шитек формасында ясалган. Шунысы әйтәсем килә, милли стиль дигәндә стиль. Онытмаска кирәк, аның крой, шулай орнамент һәм башка. Менә мәсәлән әйтәсез, син менә бүген киенеп килмәдең милли стильгә дип. Киенеп килдем. Чөнки минем крой нак татарларны кысымак инде өстәге киемнең инде. Менә шуны белергә кирәк. Безнең бит ничек милли дигәч, милли кием дигәч, милли киемгә киенеп килегез дигәч, бөтен хатын-кызлар калфакларын чыгаралар. Бездә бит калфак кына түгел, һәм башка бик күп матур әйберләр бар иде. Шулай ук сумкалар һәм башка инде камзоллар. Ул камзолны да стилизация ясап була. Иң беренче калфак ул бөтенләй башка төрле иде. Бөтенләй. Аннары инде менә без кичкенә генә калфакларны хәзер күрәбезме? Ул инде 20нче елларда 19нчы гасырында гына килде дөньяга. Без аны күрдек. Һәрбер мастерның үз стиле бар иде, һәрбер мастерның үз кулы бар иде. Аны онытмаска кирәк. Безгә калфакны түгел, шуны әйтәсем килә. менә шуңа күрә безнең татар халкы танышсын өчен, менә шу мәгълүмат белән. Аны безнең яңа гасыр телевидениесе бар. Анда теге килде китте реклама күрсәтеп ятканча, менә шушындый әңгәмә оештырып, менә шу проектларны күрсәтсәләр, ул миңа җитсә файдасы күбрәк була. Безнең эш телевидение бар, мин белгәне, 4 әвәле, Хызур ТВ, Мәйдан, нәрсәле, ТВ, Яңа гасыр. Менә мәйдан шушы телевидениеларга әкрен булсын яшьләрчә, булсын ничектер кызыклы проектлар ясап, шушының белән таныштырырга кирәк. ТНВда, Манзарада милли стиль дигән рубрика бар. Мин анда ул. Беләм инде, күрдем мин ансында. Мин дә анда әз генә булса да, ниндидер милли элементлар, ниндидер, мәсәлән, әйтик, француз береткасы, без аны әз генә милли рәвештә эшлибез дә, татарларга бик ошый, хатын-кызларга инде. Минем үстисе килә инде, менә әйтмичә булдыра алмамдыр бәлки. Ләйсән белән гомумән безнең эштәшлек әле күптән түгел генә, әгәр дә еллар, гасырлар турында чагыштырганда әле бәләкәй генә чорда. Менә төрле безнең миллеккә туры килә торган башка милләтләр бар бит инде, шул ук шәрык илләренә таба, Казакстан һәм алга таба. Менә аларны ничектер җыйгач, бөтенесе күренә. Менә интернетта да язсыз, социаль сетьләрдә карасагыз даган, бу буларныкы икән, бу буларныкы икән дип. Безнекендә менә бер тәгаенләп әле киреп биткән әйбер юк. Шуңа күрә менә бүгенге пресс-конференциядә Ләйсәннең гомумән чарасы даган гел түбәтәй калфак шитек киеп йөрүдән генә гыйбарәдән түгел. Классик костюмнарны да милли рухта стильләштерү турында сүз бара. Мин менә программаны белгәнгә күрә шуның турында шул юнәлешкә хәзер безнең әңгәмәне пешерәсем килә. Чөнки һәрбер кеше үзенә күрә тырышадыр да инде. Миллеккә өстәргә дә кемдер тел буенча укытучы да бит инде үзенең юнәлешендә артыграк эшләргә тырыша. Мин монда тагын бер тапкыр әйтәсем килә. Ләйсәннең милли кием коллекцияларын тәкъдим иткән белән берлектә ул шулай ук стильләштерелгән костюмнар турында сүз бара. Шунсында әйтәсем килә, минем өчен шундый бик тарихчылар белән бик күп бәхәсләшәм мин, чөнки алар әйтә башлыйлар, менә алай кимәделәр, булай кимәделәр. Тагын бер әйтәм, ул стиль башка төрле. Ниндидер киемгә
milli stildәге әйберләрне алып кушып, башка стиль халыкларныкы мәсәлән әйтик. Аларны бергәләп, ниндер минемчә бүтән киемнәр, минемчә минем бүтән коллекциялар, алар мода буенча барга тиеш. Тенденция дигән нәрсә бар. Тенденция булмаса, халыкка кызык түгел. Шуңар без кимиче йөрибез. Шуңар милли дигәч, безнең калфак төбәтәй генә чыга дөньяга. Менә миңа министр культура Ирада ханымның каягына барса да гел читек кигән. Шул хәлем җанга рәхәт. Күптән түгел март айында безнең концертка килде. Уникска матур читеген кигән. Менә күз төште инде. Менә күз төште и җанга җылы булып китте. Менә Рәмиз дустым дөрес әйтә. Бер карасаң бит инде безгә дә ничектер бер стильләштерелгән ниндидер бер ботинка кияргә була име, теге булсын ул теге Ләйсән әйтмеш ничектер заманча инде бер менә мәсәлән булай гына әйтәм инде. Шуңа күрә Рейстә күрәбез бит теге якасы күтәрелгән ничек дип аталар ди? Тукаевский. Тукаевский. Тукай Күренеп тора. Ничектер biz аны күзгә ияләндердек. Элек бит ничектер Гарәбстанда күбрәк килгән кебек тоелган булса, хәзер ияләнде, менә бит безнең кебек дип. Шуның кебек инде. Кайбер җирдә күренәбез. Без аларны артистлар булгач бигрәк тә бит теге Союзкан кебек электрига генә торабыз. Мин бу урында килешәм Фирдус белән сәхнәдә генә түгел, көндәлектә дә көндәлеккә ешрак кертергә кирәктер. Сораулар бармы? Тар информ Зилия булам. Ләйсән апа, менә шундый сорау бар. Күптән түгел безнең Пешән базары милли кием фестивальләрендә булды бит инде, әйме. Шуннан килгән кайта авазын әйтәсем килә. Бер кулланучы язган иде, барысы да яхшы, барысы да матур, әмма мәсәлән, сумка 9000, изү 7000 һәм башкасы бик тә үзебездә эшләнгән эшләнмәләрне аласы килә, ләкин кыйбат, кайчан менә адекватный бәяләр булыр икән дип менә шундый сорау язганнар. Сез гомумән ничек бер караштан ул һәрбер эшләнмә бит инде кулдан эшләнә, ул шундый зур хезмәт, бу үзенә күрә дөрес бәйләнергә тиеш. Сез әйтә аласызмы, менә һәр кешедә алырлык бәяләр булачакмы, кайчанда булса, ул нәрсәдән тора? Бер яктан караганда әйтик, бренд сумкалар алар бит. Алар да кыйбат. Аларны бит алалар. Татар милли әйберләр дип әйтим инде, аксессуарлар, алардан бренд. Беренчедән, икенчедән кул эше, сез дөрес әйттегез. Өченчедән бездә производство юк. Һәрбер кеше, һәрбер мастер, һәрбер дизайнер, модельер үзе эшли. Һәрбер кешенең бер гомер көне улаймы бит, эш ничә булганда эшне сатырга тиеш. Әмма дә, ләкин беренчедән, икенчедән инде алай бит башка юк андыйлар. Ул бит берәү генә, сездә генә була. Менә производство ачылса, тукымалар, бездә тукымалар да юк. Безнең бар Иваново гына. Башка юк тукымалар. Без аларны алып кайтабыз. Шуның өчен алар берсе хакын куя, икенчесен шулай җыела. Эшсез булмыйлар. Менә татарский усадьба бар бит әле. Анда кырында бит кергәч теге мин беренче тапкыр кирдем инде. Татар милли сумкалары тегеп саталар, менә натуральный кожадан әйме. Әгәр дә безгә Казан Мулкибетенә барсак, бренды Ләйсән әйтмеш брендовый сумканы карасак, ул бүгенге көндә 50-60 мең тора инде. Монда чиста кожадан, калын тиридән тегелгән, ул 15 мең тора инде. Монда инде кеше сайлый, әле монда үзебезнең милли орнамент, Татарстан гербы һәм башка ни телисең үзең инде. Милли орнаментлар белән тегелгән сумкалар бик матур. Әле берсен мин Резидама сатып алдым, шундый матур. Шунсын әйтәсем килә, миндә дә бар берничә андый сумкалар, мен алдым. Бигрәк тә инде чит илгә, мәсәлән, Татарстаннан чыктыгыз, ул сумка белән бүтән кеше карыяңгыр. Ул бит горурлык. Үзен аклый дисез инде бәясе. Конечно. Мин моның белән тулысынча килешеп бетә алмасым, сорауга җавап кына биреп. 9000 ул кем өчендер кыйбат бит инде, кем өчендер? Мәсәлән, минем өчен хатын-кыз яшер матур түгел, кыйбат та булырга мөмкин. Мин сумка урынына башка, бәлки, кесәгә сала торган була, телефон чекалы диләр бит. Шул хакыйкать түгел инде, әлбәттә, арзанракка. Әйтәсем килә, шуннан да
Теге бик кыйбатлы бердән башламасаң да була бит, мәсәлән, киеп йөрис килгәннән. Шитек, шул ук сәхнә шитеген генә тектерсәгез дә, бәяләрен белсәгез, ул бик арзан әйбер түгел. Әле андай берләргә альтернатива бар. Кул эше белән казанский шов дигән эшләнгән име. Шитекләр, сумкалар казанский шов. Әмма тагын бар ниндер дигән аппликация самак эшләнгән. Күренеп тора, белгән кешегә күрә, белә, ләкин алып булалар ишсезрак. Миңа калса бәяләре сакламый эш ягыннан конвейерга әйләнгәндә шуннан да төшәчәк. Бит шул ук күнне табарга кирәк. Аны эшкәртелгән яхшы күннән теге гафу итегез, куштырнак эченә тагын. Кытай күненнән ясалган булса, ул бит инде бер елга да җитмәячәк. Аның бәясен төшерергә була, ләкин аның аркасында нәрсәләр югалырга мөмкин. Мин шулай дип уйлыйм. Yo, менә безнең спортивкалар тегеләр бит әле, алга. Тан берничә шикте күпмардан тегеләр итендәйме? Ничегенде менә аларның спортивкалары, курткалары мәсәләнеме бик сыйфатлы. Менә үзегез күреп торасыз, үзем дә кирип караган бар. Футболкаларымы, триколарымы. Һәм бездә шундай уй туа, нигә безнекеләр теккәч, имеш, ул эшсез булырга тиеш түгел. Ләйсән әйтмешли, ул бит инде шул материалны бар нәрсәне дә ул бит алып кайта. Монда үзенең теккән цехындагы хезмәткәрләргә түли. Алар шул ук эшне башкара. Тик, мәсәлән, Германиянең анда Армания шул ук тора ул үзегез әйтмешли 30-40 мең. Монда ул тора инде 15-20 мең. Ну, уларны беренчектә 3 меңгә сата алмый улар. Арзанга. Шулай бит инде 3 меңгә сата алмый, аны 3 меңгә сатыр өчен, димәк, белмим иде. Бүтән тишегенә кадәр татар булырга кирәк тиеш иде. Татар булу кыйбатка төшәйни. Вопрос. Монсын сез әйттегез. Ну, во-первых, хочу всех поблагодарить, потому что очень хорошая тема, замечательная, которая на сегодняшний день очень важна. Я начал снимать моду с 85-го года, и я еще застал легкую промышленность, и у нас были артские вещи замечательные, и их все носили. И там была символика Республики Татарстан, да, там был тюльпан и различные орнаменты, которые подчеркивали нашу принадлежность к тюркскому народу, да, к Татарстану. Потом все, легкая промышленность развалилась. Потом я снимал очень много в Москве возрождения российской моды. И сейчас, вернувшись в Казань, я вижу, что наши дизайнеры очень оживились, и появилась вот эта замечательная одежда. Но, к сожалению, здесь у нас еще вот имама не пригласили какого-нибудь, которым я говорю, вы одеваете девушек в арабские одежды, ну, хотя бы символику, да, вшейте, чтобы было какое-то отличие, да. Хотя Казахстан политической волей запретил носить арабскую одежду по Казахстану, да, только в мечети. Вот. Поэтому здесь некие политические вещи. Одежда – это некая... Это наши обряды, это наши символы. И я хотел вот задать вам общий вопрос, да? Как обратно возродить гордость нашей одежды, нашей символики, да? Потому что вот Фирдус правильно сказал, что европейские бренды затмили, да, сейчас у каждого на кепке бренд, на футболке бренд написан какой-то, да? И эти бренды, они затмили нашу культуру, наше внутреннее достояние, то, что собрано нашими отцами, нашими предками. Вот. Как можно возродить так, чтобы у каждого был костюм, чтобы он на свадьбу одевал национальный костюм, на праздник доставал свой национальный костюм и выходил с гордостью в своей одежде? Какой механизм должен вот заработать? Механизм мода. От нее никак никуда не денешься. Мода – это политика, как вы правильно сказали. Мода – ол политика, сіз дұрыс айттыңыз, чөнки мода белән бүтән нәрсәне дә күрсәтеп була. Синең позиция һәм башка инде име, аның политикага, религияга кермим. Нишләп без араб иленнән киемнәрне кия башладык, чөнки аларны без кайтара башладык, алар эшсезрак. Безнекеләр кыйбатрак, без аңартан кайтабыз инде тукымасын алып кайтырга кирәк һәм башка производство, шулык төгү машиналары, аренда, свет, все что угодно, это все складывается.
И как предложить, то есть, вы знаете, бик көп шаралар үтә, мәсәлән, әйтәләр, анда пригласить инде тагын шул калфак минем шуның хәтлек канга Күңелгә кергән. тигән. Шуның хәтлек канга кергән. Нәрсә кисәгез дә, но башыгызда калфак булсын. Уже идет какое-то вот отторжение. Мәсәлән, миңа калфак килешми, мин нишләргә тиеш? Мин бармаска тиешме? Яки калфак киеп, үземне матур түгел хис итеп утырыргамы. Шуның өчен мода булырга тиеш, тенденция һәм инде разнообразие. Мәсәлән, менә бу кешегә менә мондый стиль килешә, менә моңар мондый. Бөтенесе дә бер төрле булырга тиеш түгел. Мин истеп кенә әйтсәм әрем икән. Фирдус 2 сәгать сөйли башлаганча. Мин менә мода дигәннән генә истеп аны иң беренче кемнәр моданы күрсәтә, шулар киергә тиештер дип беләм. Бу очракта без бит инде Татарстан турында әгәр дә сүз алабыз икән, шулык менә монда фотосурәттә карыйбыз, зур шәхесләрдә, әгәр дә ул элемент күренгән булса, һәм ул элемент еш күренә торган булса, мин монда зур шәхесләр турында, сәясәт турында гына түгел, шулай ук артистлар менә бу юнәлештә соңгы елларда бик актив эшли башлады. Артистлар ни өчен артистлар турында әйтәм, булар беренчедән якын, икенчедән алар һәрвакыт күз каршысында. Шулык чит илдән дә кайдандыр элементлар алсалар да ган инде. Алар үзебезчә игътибар итәм, күп кенә артистлар инде кертә башлады миллионерләрне. Аларга карап, кеше дә күрә, кара ничек, менә моны кемдер үзе дә чигәргә мөмкин бит улай берне. Кемдер үзе дә, кара бик матур фишка, мин дә үземнекен алам. Мин беләм, хәзер мәктәпләрдә дә бик матур гына әкрен генә кычкырып әйтергә ярый микән, юк микән? Моны кисәрсез, бәлки мәктәпләрдә дә кертә башладыр инде бер мәктәп безнең юнәлешкә менә татарча костюм элементлары кертә башладылар. Бу туры эфир. Бу туры эфир. Костюмнар гына түгел, мин күрдем бер мәктәпләрне ясыйлар хәзер инде стеналарда ниндер элементлар. Бала күргән саен ничектер үзенә ниндер мәхәббәт. Әйе, элек без мәктәпләрдә теге Тукайның шигырьләре ниләр язылу дигән бар. Менә ул күз көндәлектә булырга тиеш. Шулай ук менә карыйсың, монда да күренә, монда да җитәкчеләрдә дә менә шуннан кирип китә. Моданы үзебез ясамасак, бүтәнчә ясап булмый. Дыр дип уйлыйм. Менә безнең эстрада гына түгел, гомумән Рәсәй эстрадасы да соңгы 10 ел без Европадан кабатлыйбыз. Инде безнең татар эстрадасына шулга трусик белән липчектән гына чыкмыйча калдык. Теге бөтен әйберне кабатлыйбыз, музыкасында, теге стилендә, хәтта биюләрендә, җырлау манерларында ничектер менә алар аны әйбәт итеп шушы моданы безгә күрсәтә белә. Безнең менә ничек Татарстанда продюсер центры юк. Юк бит инде барыс медиадан кала. Ансында үл бара бит инде әйме яшьләр белән эшләү юк. Менә кичә генә очраштык яңа сезонга бер дизайнер белән. Яңа сезонга инде кием мәсьәләсе белән. Dolce Gabbana дигән менә шу компания, менә шушында 300 специалист эшли. Бер киемне чыгарыр өчен. Ну шушы киемне чыгара да малай бөтен дөнья ала. Менә күз алдыгызга китерегез, менә шушы киемне ясар өчен 300 специалист. Ничек киемәсе, ничек фәлән тигесе, монсы, ничек тегеләр алай күренә, булай күренә. Һәм инде алар шушы моданы күрсәтергә бөтен дөньядан җыялар. Ничек пиар итәләр, ничек алар моторны иттереп китереп бирә беләләр. Һәм аннары бирәләр шул нене Турциягә, Индиягә, Кытайга, кая дешевле тегеләр. Теге рабочий класска һәм бөтен дөньяга таратып, алар акча эшләп ята. Безнең Татарстанда, Казаныбызда әгәр дә бер зур гына менә шундай бер бина эшләсә, көчле специалистлар белән кемнәр бүгенге көндә менә татар милли менә шундай Лейсан кебек специалистлар эшләсә, бер-берсе белән бәхәсләшеп анда, шул ук тарихчылар кемнәр һәм алар менә шушы стенадагы һәм гомумән артистлар, блогерлар, безнең җитәкчеләр, алар белән бер әңгәмәдә булып, әгәр дә алар теге бездә, теге шушы зур шәхесләр дип әйтәбез инде, поддержайтса, миңа җитсә, бик зур урын алачак. Бер Лейсан генә нәрсәләр уйлап тапты да, теге 10 кыз килеп чыкты да, и без аны карадык та бетте шуның белән. Миңа җитсә, буны зур масштабта эшләргә кирәк.
Бездә бит инде фэшн ифтарлар була һәр елны. Һәм анда бамын дуэтиге җыела гади генә ханымнар түгел, хатын-кызлар түгел, яулыктан барысы да. Һәм шунда менә узган елны булды бит инде. Бу ифтарда булды, мода күрсәттеләр. Хатын-кызлар модасы. Һәм анда бер генә ханым да чыкмады татар милли киемендә. Барсы да җыелганнар татарлар, татар ханымнары. Көтеп утырдык без барыбыз да. Ләкин шәрик стиле, менә Ләйсән ханым, бармы сезнең үзара шундый модельерлар арасында, мода белгечләр арасында киңәшләшеп эшләү дигән нәрсә? Аннары икенчедән мин менә блогер буларак алып барам YouTube'да канал, 70 мең бүгенге көндә язылучым, һәм миңа сорау бирәләр. Менә мин Башкортстанда, мин мәсәлән Самарда яшәйм. Без монда татар ханымнары, аларның бәлки размерлары булырга мөмкин 48-нче размер, 50-нче, тагын да гади генә киенергә кирәк татар элементлары белән, татар стиле белән киенәсебез килә, ләкин каян алырга була дип сорыйлар. Менә бәлки зур модага эскә күтәрелү башыннан гади халыкка гади ситсы күлмәкләр, гади менә бит халатлар саталар базарларда. Шуның шикелле шушындый күлмәкләрне халыкка чыгарга кирәктер, шуннан башларга кирәктер. Аннан соң инде менә фэшн ифтарларга кайтырга. Ничек уйлыйсыз? Фэшн ифтар турында әйтәм, ул милли түгел, ул яулыклар кия торган, ул Менә сез булдыгызмы анда? Анда барсы да мода күрсәтте. Хәтта урыс модасы да күрсәттеләр. Башларына шляпалар киеп, кепкалар киеп. стилизация шундый. Менә алар Нигә алайса Татарстан башкаласында шундый мода парады узып, бер генә татар кызы да бер калфактан да чыкмады. Бит халыгында бары тик татар хатын-кызлары 95%. Мин бит алар турында әйтә алмыйм бер нәрсә. Миңа килегез, это исламская мода. Татарда бит инде шул исламга кайтты. Сорау ислам модасы булса да, анда татар элементын кертергә мөмкинме дигән. Менә нәкъ шул, мин иң беренче минем коллекция шундый юнәлештә булды. Ниндер бөтенләй ябык иде, мөселманча, исламча һәм инде анда ниндер элементлар, бик күп элементлар, әмма дә ләкин ул бөтенсендә күрсәтәсе килде, монда ниләр шигелгән, тигендә шигелгән, ул подиумный булды. Көндәлектә киеп була, әмма дә ләкин ул подиумный. Тагын бер әйтәм, коллекцияларның һәрбер менә җырчыларның әйме бит төрле жанрлары бар. Шулай ук язучыларның, рәсемнәрнең, модада дагы төрле жанрлар бар. Мин бит Сез аралашып эшлисезме? Аралашып эшлибез. Миңа калса сезнең бераз гына конкуренция түгелме? Теге Юк, миндә конкуренция юк, күрмим аны. Мин үземә. Бәлки сез дә катнашыргадыр. Менә шуның турында әйтәсем, бәлки аның оештыручылары бу әйберне күзә алмыйча калганнар. Күбрәк бездә бит инде имидж дигән әйбердә бар бит әле. Оештыручылар бәлки каяндыр Мәскәүдән шул модельләр белән бергә җитәкчеләрен чакырган вакытта менә бу юнәлешне бәлки төшереп калдырганнардыр. Бу беренче соравыгызга җавап биреп, шул соравыгызның ичендә тагын бер әйбер брендлаштыру турында җавап бирәсем килә. Халыкка мохтаҗ, менә бу милли үрнәкләрдә, милли стильләрдә мохтаҗлык тудырырга кирәк. Менә мәсәлән, барыгыз да беләсез, менә хәзер сорасам, Татарстанда татарча брендлы кайда ашарга була дисәгез, сез хәзер нәрсә турында икәнен әйтәсез. Шулай бит инде, кайда ашарга була? Түбәтәй дисез. Шуның кебек стильләр, әгәр дә киләчәктә милли бизәкле, мәсәлән, шулай Ләйсән Хаҗиевдан алырга була дигән әйбер сүзне һәрбер кешедән ишетер өчен, аңа иң беренче милли стильдәге киемнәргә мохтаҗлыкны, димәк, тудырганлыкны аңлатырга кирәк. Бар дип. Бөтен менә Татарстанда түгел, башка регионнарда ситсы күлмәк эзлиләр татар элементлары белән. Ул юк. Халатлар бар. Менә кысака сез дөрес әйтәсез. Менә Сибир якларына китсәң, концертка күп менә өлкән апалар ниндидер милли ниндидер нәрсә киеп киләләр, я калфак, я жилет. Калфактан кала бездә бер нәрсә юк. Күбрәк шагылы. Юк, ул киемнәр бар. Мин адресларын әйтә алмыйм, чөнки ләкин бар. Реклама була. Реклама була.
Мне кажется, просто она говорит, что вот ваш бренд, да, из дорогих, хороших материалов, то, что вы создаете, да, может быть, упростить, насколько я понял, для народа. Вот я в самом начале и сказала, что у меня есть 3 направления, которые на каждый день. То есть именно вот в этом вот проекте будут 2 национальные коллекции и оставшиеся уже каждодневные, которые может надевать любая женщина, носить любая женщина. Демәк, сезнең сорауларга җавапларның күбесен 14 сентябрь көнне Һәм менә персонда ала Модельное алачаксыз. агентство «Персона.е». Дольче Габбананың популярлыгы турында әйттегез бит инде. Аның бит инде җыры да Россия эстрадасында чыкты. Бик популяр җыр. Бәлки сезгә дә шундый җыр язарга. Әйтмәгез, хәзер яза, әйтмәгез, күрмәгез. Ләйсәнгә багышлап җыр язган. Mene şın tatlar indi bu şın tatlar mene oturar. Eğitmeniz yazmasın diye. Mene anladınız mı siz? Tatarlar yazıp şakaş bitti. Границаны жауып қойганнары, шуныңки міне шулай міне шын татарлар. Бүтін кішіде жырларлық, биерлік жыр бар еді бет инде Дольче Габбана деген популярлашуға зор үлеш керткендер. Әлбәттә, менә әгәр дә Ләйсәннең идеясын biz artistlar, bloggerlar, җитәкчеләр һәм журналистлар әлбәттә иң беренче ул рәттә тораймы? Интернет һәм башка менә журналистлар әгәр дә шушы ничек дип әйтим икән проблемамыз инде бу шушы бүгенге көндә менә куелган максатны әгәр дә без күтәрәбез икән, бергә поддержать итәбез икән, әлбәттә үз ролен уйнаячак. Ул теге Ләйсән текте дә күрсәтте дә кемдер ки түгел, чыннан да аны безгә барыбызга да поддержать итәргә кирәк. И рекламировать итәргә, ниндидер кибет ачарга кирәк, фәлән кибеттә бар менә шундый татар анда теге стильле, татар стильле киемнәр, халатлар, анда шалбарлар, футболкалар. Хәзер түләмәсәң берсе дә реклама алмый. Сейчас нужно Түләргә кирәк. Блогерларына да, журналистларына да biraz түләсәләр. Бер модельерны сез әйтәсез, рекламировать итәргә кирәк. Дресс-код надо сделать на вход, чтобы был элемент татарского какого-то. Или какие-то... Я боюсь, что это превратится опять вот в что-то... Обязательно. Ну, Да. это превратится. Нет, но все-таки вот мне очень в Москве, когда я жил, да, 15 лет там прожил, там ночные клубы, если у тебя нет лейбла и вот бренда, в ночной клуб не пускали, да, может быть, сделать в Татарстане какие-то такие мероприятия, если нет лейбла у нас в Лайсах, то, значит, это просто как шутка, да, но в этом есть что-то, может быть, как-то вот... В этом есть, знаете, вся проблема в том, что опять-таки мы возвращаемся к ценовой политике, то есть начинают искать, чтобы попроще, потому что найдут какую-то простенькую, недорогую вещь, потому что ее носить в дальнейшем не будут. Ее наденут только туда, куда тебя позвали. Это большой вот прямо вот такой вот огромная пропасть. Но чтобы возобновить эту пропасть, как раз мы сейчас начинаем, я вот лично начинаю заниматься этим, потому что, ну, условно говоря, у нас 100 лет пропасти, когда мы национальное носили, революция, запретили, и мы сейчас заново делаем модную революцию. То есть вот эти вот 100 лет нам нужно догонять, и очень быстро догонять. Вот вся проблема в этом. Чтобы вот внедрить, и люди уже вот на следующий день раз проснулись, и все такие красивые. Мин Ләйсәннең сүзен өстәп кенә йөридем икән. Рөхсәт итәсезме? Нидән сорыйм? Менә мин үзем дә ул показга ни өчен барам? Чөнки бараз әлес мин дә теге милли рухлырак егет инде. Миңа ул теге халык музыка кораллары ни чынлап та ансава. Нидән әйтәм? Минем дә үземнең кайвакыт гап-гади футбол корына шулык менә без бер бренд Татарстан брендыннан башка бүтән әйбер юк бит альтернатив менә үзегез карасагыз. Мин дә Ләйсәнгә барып үземә әйе, бәлки ул миңа кайвакыт әз генә кыйбатрак булыр. Ләкин мин үземнән башламасам, мин аны Юк, Ләйсәннеке турында әйтүем түгел, мин гомумән турында әйтәм. Ягъни минем өчен мәсәлән кайбер әйбер кыйбатрак булса, мин аны киергә тиеш, чөнки мин һәрвакыт кешеләр белән эшлим. Кешеләр янында, әгәр дә мин аны үземнән башлап күрсәтә алмасам, мин нәрсәгә сөйлим аның турында? Менә Ләйсән үзе әйтте бит үзендә крое минем татарча дип. Менә хәзер идея туды әле. Менә юк, җыр түгел. Беләсезме, менә дөрес әйттегез сез, әйме бөтен әйбер акчага терелгән.
Менә хәзер безнең пирамида ел сайын үтә бит әле, татар кино күргәзмәсе, әйме, бөтен дөньядан киләләр мисен. Ну, Быел Монда ништән игълан итергән нидер зур бүләк, мәсәлән, менә безнең бөтен дөньядан кемнәр анда татар шушы үзләренең модаларын күрсәтә, татар киемнәре белән инде. Фәлән анда специалистлар утыра ди, былай гына әйтәм иде бу минем идея. Һәм шушы, мәсәлән, компания шушы мәсәлән инде тегүче, анарга нидер зур бүләк бирелә. Стержень кирәк. Вот, урысча әйтмешләр. Стержень надо, чтобы вот это поддержать, чтобы на уровне поднять, стержень надо. Стержень, чтобы бөтен дөньядагы бу бит инде андый специалистлар, андый талантлар бар, юк түгел, Аллага шөкер. Татарстанда да бар, Казанда да бар, әйме. Бәлкем без белмәгән әллә инде яшь талантлар бардыр. Вот. Шуңа күрә, әгәр дә монда, мәсәлән, дәүләт инде бер акча бүлеп, выделяйтып, теге вакытта бит әле кем җырлый, беренче урынала фәлән сум акча дип бер игълан иткәннәр бит әле. Ниде? Каял ул татар җыры түгел, инде җыры ул. Хәзер үзгәрештә түгел. Нәрсә ул? Карамыттым инде. Яңа татар җырындамыз, нәрсә игълан иткәннәр иде инде. Кайсы җырчыга фәлән акча дип. Бары уже яшьләрнең теге барлыкка килә, теге җырларга өйрәнү, былай гына әйтәм. Монда шулай бөтен дөньяга әгәр безнең Казан игълан итә, мәсәлән, фәлән компания игълан итә, анда 1 миллион акча, былай гына әйтәм инде. Кайсының мода показлары беренче урын ала, аларга фәлән сум или фәлән нәрсә бүләк, шундый зур бүләк. И бөтен дөньядан да хатлар язалар, заявление барлыкка килә, без тегәбез, һәм зур масштабта Казан Экспода үтә зур гына шундый показ моды. Бездә показ мод бөтен шидә тагында укшада, чтобы там участвовать нужны деньги. Вот, менә шуңа күрә монда әлбәттә сез әйтмешли акчага төрәлә бөтен әйбер. Менә ни өчен сумканың кыйбаты икәнен аңладыгызмы? Юк. Якутиядә сах дигән бәйрәм уза бит инде. Алар бөтен үсүдә безнең Сабантуй шикелле бәйрәм. Алар бөтен үсү милли киемнән килә. Мин мәсәлән кибетләрендә карадым, аларның арзан дип әйтеп булмый. Әмма алар бөтен үсү аны алалар. Кешеләр шушы милли киемне алып, махсус Мәскәүдәгесендә булдыгызмы? Барыр өчен ала. Мәскәүдәгесендә булдыгызмы сез? Юк, Мәскәүдә түгел. Мин Асахның үзендә булмадым. Асахның менә мин кибеттә карадым Якутиядә. Ул бәяләр арзан түгел милли кием анда да. Егетләр, кызлар, аңлагыз, ник ул кибат? Чөнки ул санаулы гына чыгара. Бердән-бер. Менә ул сумканы санаулы чыгара. Ул аны чыгарадыр инде 5 штук. Чөнки аны алмыйлар. Вакыт мөмкинлеге юк. Шулык башка сумкалар, анда целый завод эшли, аларны аны миллион штук чыгарада, миллион штукка җибәрәдә. Аның бар арасында кыйбатлысы, бар дешевле туда-сюда. Безнең инде теге кичкенә генә бер бәләкәй, анда ни 5кә 5 бүлмәдә инде бер 3-4 кеше утыра, инде анда берсе тишеп утыра, берсе тегеп утыра, берсе язып утыра, берсе печатать итеп утыра. Һәм алардан сез 1000-гә берничә ала алмыйсыз. Это, ну, грубо говоря, нереально. Әмма алар сатып ала дип әйтүем минем. Менә Якут халкы сатып ала, кыйбат булса да. Алар да арзан түгел. Мин сезнең сүзгә кирәк әйтә алам. Мәсәлән, шурук бәйрәмдә булдык без, сез әйткән бәйрәм турында Мәскәүдә үткәрделәр. Үзләренеке алалар, үзләренекен. Безнең Сабантуй үтсен Мәскәүдә, безнекеләр дә алачак. Түбәтәй кирәк аңа, бу да кирәк. Курай алалар. Алмый түгел бит, алалар. На эмоция falan. Әйе. Аннары өйгә кайткач үлән ник алдым мин бу курайны? Мен күргәндә юк бит. Алай димәгез, мин килешмим. Мин дә килешмим. Сез Сабантуйларга йөрисез бит. Башлыча менә аларда бит бөтен кеше киеп килә милли кием. Менә безнең, ну бездә түбәтәй булырга мөмкин. Бәлки алар алданрак аңлагандыр потребностьларын. Ул дәрәҗәдә милли кием кимиләр безнең Сабантуйда. Менә 2 ел элек шушы милли концертны оештыргач, баштан бик курыккан идем. Мен әйтәм, килер микән кеше, юк микән. 1200 мәсәң әле пирамидада общий, не, күпме кешесе. Ну 1000 булсын әйме? Ездән артыгы киеп килгән итеге, әлбәттә сез әйтмешли, тулысынча түгел. Кемдер шитек кигән, кемдер жилет кигән, кемдер калфакына кигән. Яшь кызлар анда бит әле әзрәк теге барда әзрәк теге ничектер әзрәк бәйрәм иттеләр дә, ул кыска юбкасын кигән, ну башына калпаган кигән. Теге җылах иткел, но иң мөһиме ул аны тыңлап килгән. Һәм һәрбер килгән кешегә без беренче, икенче, өченче урыннар куеп, бүләкләр биреп, кызыксындырдык. Менә шушында аңладым, барыбер теге
Менә шундай проектлар булса, төрле проектлар булса, бары үзебезнең татар халкын өйрәтеп була, күндереп була, ничектер шул нигәйин. Минем уем буенча. Шуның өчен өйрәтергә кирәк. Калфак ул калфак кына түгел, аның башка да бүтән образы туры булырга тиеш. Ә бездә бит калфак кияләр дә менә кыска күлек. Культура воспитания дип аталасы. Такой тик моны шей. Юк, тагын шул журналистларга бәрелүем түгел инде. Культура воспитания, аны бит ничек күрсәтәсең, кайсы яктан? Шул концертны күрсәтмәскә дә була. Шул концертны бушка язып та чыгарга була. Гел түләргә түгел бит инде, мәсәлән. Кай вакыт рубрика алу авырай бер түгел бит инде. Мин үзем бу концертта булгач, монсында да буласым булгач, икесендә сөйлим инде чагыштырганда. Шуннан да анда 100 генә кеше түгел, күбрәк киенгәннәр иде, ләкин аның сәхнә янына чыгучылар 100-гә якын булды. Без бит ансамбль белән каршы алдык кешене килгәндә гапкады киемнән киләләр дә кемдер үзегез әйтмешчә нәрсәләр элементтан кия. Ә кайберләр килгәндә үк инде киеп килгәннәр иде, менә бу көндәлеккә кергән үзләренә теге кайвакыт читенсенәләр дип әйтимсең, киергә милли менә җәй уйнагыз гармуннар шул 30-нчы республика көне булсын, анда күп кешене күрергә була иде. Көндәлеккә кия торган киемнәре белән беррәттән ниндер стильләштергән костюм киеп көне буе йөрүчеләр булды. Әлбәттә мин читек киеп, түбәтәй киеп, жилетларым белән мин тирләп пиштем анда 2 сәгать эчендә. Мин аны йөри алмыйм. Ләкин күрәм абыйлар шул ук түбәтәй генә түгел, матур камзуллар белән урамнардан йөреп менә аларда күбрәк ул элементта сакланып калган инде. Хәтта кайвакыт безгә караганда. Башкортстанда үзләренең телевизорның астында бит инде. Монда Башкортстанда һәрбер районнан мәдәният йортларының ансамбльләрен җыйганнар конкурс үтә. Кайсыдыр ансамбль монда бии, кайсыдыр ансамбль җырлый, менә именно мәдәният йортларының хезмәткәрләре катнаша. Утырганнар жюрилар һәрбер чыккан ансамбльгә бәя бирәләр. Беренче урынга анда шулай күчтәнешләр әзерләгәннәр. Шушы конкурсны, менә шушы проектны алар үзләренең телевидениесендә күрсәтәләр. Шундай авызымны ачып карап утырдым. Ә безнең бүгенге көндә андый проектлар юк, андый конкурслар юк. Бу бит әле менә гади генә нәрсә. Студентлар арасында бик күп конкурслар оештыралар алар. Театр конкурслары, мәсәлән, кайсы анда училище, институт театрлар куялар үзләренең телендә. Шулай ук анда ансамбльләр, биючеләр, җырчылар. Әле кая китергә юк. Мин янәдән 14 сентябрьгә алып кайтыйм инде барыгызны. Лейсан Хаҗиеваның брендын күпләрегез белә. Күпләрегез ишеткән бар. Ул инде үзеннән ясаган. Ул бүгенге көндә милли юнәлештә эшләүчедән тыш. Ул хәзерге аның показында урыннар юктыр да инде хәзер. Аңа ул бүгенге конференция гомумән әйткәндә финанс яктан караганда гомумән кирәк әйбер түгел. Ләкин аңа кирәк иде ул бары тик милли шушы мәсьәләгә, шушы проблемага күбрәк игътибар итү өчен генә. Менә берәрегез барып, дусларча гына хәтта, менә без киләбез бит әле артистлар бер-берсенә ярдәм итәргә. Дусларча килеп, видео гына төшереп, сез әле сорамадыгыз да, мин теге журналистлар булгач теге әйтергә тиеш бәйберне. Нәрсә була, кемнәр була программада, нинди яңалыклар бар, башка коллекциялардан нәрсәсе белән аерып торачак дигән. Менә шул сораулар Лейсәнгә гомумән яңгырамады кебек. Монда минем дә минем үземнең чөнки янып йөргән кешеләрне күрмибез. Лейсән бит инде ул шул Фирдүс кебек тә инде теге нәрсәгәдер алар үзләрен ясаган кешеләр. Бүген көндә алар үзләренең бергә эше белән бергә алып баралар инде милли аңсазны алга таба камилләштерү, аны үстерү өчен, масса күләмгә җиткерү өчен. Сез аларга ярдәм итмәсәгез, кемнәр алар Инстаграмнан гына гафу итегез, социаль ширтәләрдән генә үткәрергә тиешләрме әллә? Монда инде сез язмасагыз, белмим. Шилтә булды бу, шилтә булды. Шилтәдән түгел, программа буенча мин яки мин ялгышамдыр. Программаны җибәрделәрме? Давай, сөйлә. Илмир, сиңа шушы сораулар бирә. Юк, мин менә үземдә Давай, журналист, давай. Мин үземдә күп әйберне белеп бетермим. Программа ягына кагылышы, концерт өлешенә кагылышы беләм. Ә менә нинди яңалыклар, узган елгысыннан нәрсә белән аерыла? Алда монда әйберне булганы бармы? Менә шундый сорауларны мин Лейсәннең үзенә биргән булыр идем һәр хәлдә.
Лейсан әйтер сүзегез бармы? Сұрау сиңа сұрау да біз береміз сиңа. Үйретті келі журналистерден сұрау берейік. Бу инде мен 3-нче мәртәбә үтә. Минем өчен бик мөгъҗиза проект. Коллекциялар белән сәйттем инде, милли стильдә коллекция, көндәлек кия торган коллекциялар, casual дип атала ул. Һәм инде минем дуслар буланды. Дуслардан Эмир Ямалов ул алып баручы. Һәм инде шулай Рәхмәт шакырганың өчен. синең гастроль башлана. Рәхмәт, Мин приятно. күрдем, синең гастроль. Біз жақын достар, мен әлі бүгін генә ишеттім. Приятно вообще. Мин Лизидәне чакырдым. Ул киләбез диде. Әмма дә ләкин синең 14 сентябрьдә башлана гастролянсын беләм мин. Шақырылған қонақлар артисттар турында айтсаң болады ма? Әйе. Артисттар турында ғана шығышлар әлбәттә коллекциялар алышынған вакытында артисттар безнең инде йөзләгән меңләгән кеше түгел бит инде шул ук Ләйсәннең дуслары, модельләр киләчәк. Алар күлмәкләрен алыштырган мәлдә чыгыш ясаучы артистлардан Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар, Азат Алсу Фазыевлар булачак, Рената Тей. Бу әле кемнәрне без афишага керттек. Әле тагын беренче сюрпризлар булачак. Шулай яңа алымнар да көтелә. Әйтергә кирәк, бу проект Ләйсәнгә бик кыйбатка баса, чөнки ялгышмасам, хәзер ничектер, менә шу артистларга теккән киемнәрне ул артистларга бушка бирә. Әле бу без белгәне генә. Без белгәне генә. Менә теге вакытта biz уздырдык шулай Уникста концерт һәм инде шул мода күрсәтмәсе. Артистлар Ләйсәннең теккән киемнәреннән барсы да чыгып җырладылар, бийделәр һәм ул кала артистка. Сез күз алдыгызга китерегез, ул эшсез әйбер түгел. Ләйсән битеннән үз акчасына сатып ала бөтен әйберен. Менә шуны да әйтергә кирәк. Әгәр дә барсында уйлап, барыбыз да поддержать итсәк, шул журналистлар, блогерлар, артистлар, әгәр дә үзебезнең сторисларга, үзебезнең публикацияларга, соцсетьләргә куябыз икән, әлбәттә без Ләйсәнне поддержать итәбез чын күңелдән. Шуның белән әйбәт булачак. Шунсын әйтәсем килә, артистларга бүтән костюмнар кала дигәннән, ул менә мин әйтәм, я знаю, что каждый труд должен быть оплачиваем. Алар барысы да минем дуслар, Фирдүстәгән. Менә әйтсәң, ул килеп җитә. Ләкин каждый труд должен быть оплачиваем. Шуның өчен менә без бардык, җырладык, ниттек, югалай түгел. Алар да миңа ниндер үз вакытларын бүләк итәләр. Мин дә генә аларга үз костюмнарны бүләк итәм. Хәзер минем җөмләнең асылын аңладыгызмы? Былай гына булса да килеп чыгыгыз журналистлар дигән сүзне. Һәм сез шушы милли кием модельдә показдагы киемнәр белән килсәгез, журналистлар бәяле алган булырлар иде. Нәрсә дип камырлар? Журналистлар киемнәрне күреп бәяле алган булыр иде. Әгәр сез теге сораулар Минем ялгышлыгым нәрсәдә? Мин бик вакыт буенча бик тыгыз килдем машинада. Мин киенергә җитмәм, Ләйсән мине ачыламады. Иң беренче әйткән сүзем шул булды. Мин килешәм. Киләсе конференциядә мине Сен үзеңнең Вашингтон булгач, алай журналистларга гания итеп торма, зачем так? кием буенча сорау юк дип әйтәсез. Күрмәгән әйберне бәяләү бик кыен. Килешәм, мин бит көндәлектә киеп йөрим димәдем шуңа күрә. Минем өчен кай вакыт кыйбатрактыр да, мин аны эзләп табып бетерә алмыйм. Ләйсәннән генә көн сайын аламын бит инде киемне кияргә. Шул ук башка брендның гына. Бәлки кем әйтмешем, көн сайын бәлеш ашамыйбыз бит инде. Бүген минем күңелнең халаты буенча мин менә полу спорт стилендә киендем. Мин әгәр дә менә монда башка миңа әйтсәләр, менә шундый полу барып ал, Илмир. Менә шуның урында башка хит өстенә ябыштырылган наклейка гына булсын дисәгез, барам да алам. Әгәр дә аңа кала икән. Мин чөнки Андый поло тегәр өчен, аның өчен махсус машиналар кирәк. Алар бик кыйбат. Тагын шул акчага керәбез инде, кайтабыз. Сораулар бармы? Сезнең әйтәсе фикерләрегез калмадымы? Теләкләрегез? Шакырган өчен бик зур рәхмәт. Ләйсән дустым, сиңа уңышлар. Киләчәктә дә синең уйланган уйларың, хыялларың тормышка ашсын. Без инде һәр вакытта өмет белән яшибез. Синең уйланган шу стильле киемнәрең шыңга ашсын. Безнең
татар дөньясында татар халкыбыз, егетләребез, кызларыбыз, абыйларыбыз, апаларыбыз киләчәктә синең шушы уйланган киемнәреңне киеп йөрсеннәр. Син горурланырлык булсын, без синең белән горурланабыз, сиңа уңышлар. Журналистларга барыгызга да зур рәхмәт, сезгә дә шулай уңышлар. Рәмиз дустым, сине күрүемә бик шат. Эльмир дустым, фикерләрең бик матур, зур рәхмәт. Насип булсын шундый зур проектларда очрашырга. Әгәр дә минем шәхсән концертымда сезнең берәр үзегезнең идеягыз бар икән, шушы миллилек нәрсәдә кертергә мин бик шат булам. Бәлкем сез миңа үзегез әйтерсез, Фирдус, әйдәгез шушы бер блокка фәлән шундый номер күрәсе килә, шундый киемдә күрәсе килә, шундый җыр ишетәсе килә дип. Әлбәттә, сезнең фикерегез ул бик кирәк. Чөнки сезнең фикерегез, сезнең ничек дип әйтим инде, күз карашыгыз башкача. Менә сез булдыгыз бит инде концертта, күрдегез. Бәлкем сезнең үзегезнең фикерегез бардыр. Мәсәлән, мин монда шушындай киемнән шундый җыр ишетәсе килә, или шушындай блок күрәсе килә. Ничек бергәлектә булса, идеяларыгыз булса, бик әйбәт булачак. Рәхмәт. Сораулар әйтәсезләр калмады. Рәхмәт барыгызга да. Төгәллибез матбугат конференциясе. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Әдә кайтыйк.